Нурлла хәзрәт, әссәламу алейкум. Инде без бүген ислам динендә җинси мөнәсәбәтләр турында сөйләшәбез. Һәм беренче сорау итеп шуны бирим әле. Ни өчен татар халкы, мөселманнар, ислам динендәге халык җинси мөнәсәбәтләр турында сөйләшергә уяла? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Монда инде табигый ялу бардыр дип уйлыйм мин бу очракта. Чөнки гомумән кешеләр җинси мөнәсәбәт турында яки әлеге дә баягы шул без әйткән билдән түбән темалар турында сөйләшергә тәртипле халык уяла. Ләкин бу безнең халык уялса да моның турында белми дигән сүз түгел. Бу гыйлемне барбер, мәсәлән, әти-әниләрдән балаларга яки укытучылардан укучыларга ул өйрәтелә һәм хәтта Коръәндә дә җинси мөнәсәбәт турында әйтелә, шундый урыннары бар аның. Һәм шулай ук хәдисләрдә дә бик күп урында килә җинси мөнәсәбәт турында. Шуңа күрә кем дини тәрбия ала, Коръән, сөннәтне өйрәнә, аның аркылы инде ул шушылай ук җинси тәрбиясен дә өйрәнергә мөмкин. Инде тирәнрәк кирип китсәк, кайсы вакытта нинди кешеләр белән генә җинси мөнәсәбәт кылырга ярый, рөхсәт ителә ислам динендә? Бу инде әлбәттә синең никах укылган, хәләл җифетең тормыш иптәшең булырга тиештер. Без монда инде баштан ук әйтеп китәргә тиеш, җинси мөнәсәбәт ул кеше өчен гади әйбер, гадәти төшенчә. Шуңа күрә дә ислам дине җинси мөнәсәбәтне тыймый. Монда да инде кемдер аптырарга мөмкин, ничек инде ул кая тыелган икән ул дип. Без беләбез, мәсәлән, кайбер диннәрдә җинси мөнәсәбәт кылмасаң хәерлерәк булып санала, Аллаһы Тәгаләгә якынаю өчен. Моны монашество дип атыйлар инде. Бар шундый секталар, аларда хәтта җинси әгъзаны кисеп алу дигән әйбер дә каралган. Бу инде урысча әйткәндә оскопление дип атала, кастрация. Һәм инде бу кешеләр үзләрен гыйбадәткә генә багышлыйлар, җинси мөнәсәбәт кылмыйлар. Шәригать моны катгый рәвештә тыя, мондый әйберне. Һәм җинси мөнәсәбәттән үз теләгең белән баш тартуны шулай ук шәригать тыя. Алай гына түгел, шәригать инде безне өйләнергә, кияүгә чыгарга инди. Кайбер очракта хәтта мәҗбүр итә. Мәсәлән, әгәр дә кеше зина кылудан курка икән, җәмгыять шундый икән, димәк аңа өйләнү, кияүгә чыгу мәҗбүри, фарыз була, ваҗиб була. Шуның өчен дә мондый кешегә димәк өйләнмәсә, ул гынах булып санала. Һәм өйләнүнең әлбәттә инде беренче сәбәбе менә шушы җинси мөнәсәбәт кирәклек, безнең шуңа тартылуыбыз һәм әлбәттә җинси мөнәсәбәт нәтиҗәсендә барлыкка килгән балалар. Җинси мөнәсәбәтне димәк кылырга ярый, ләкин билгеле бер тәртип белән. Менә әйтик, бүгенге көндә хәзерге замандагы җинси мөнәсәбәт диндәге җинси мөнәсәбәттән нәрсәсе белән аерыла? Бер нәрсәсе белән дә аерылмый ул. Бары тик хәзерге замандагы җинси мөнәсәбәт ул Аллаһның рөхсәтеннән башка эшләнә. Ислам динендә димәк Аллаһның рөхсәте белән. Билгеле бер кеше белән, аның ризалыгы белән кияүгә чыга кеше яки өйләнешә, никах укыта һәм бары тик шуннан соң гына җинси мөнәсәбәт рөхсәт була, хәләл була. Аңанча инде бөтен мөнәсәбәтләр, хәтта кулга кул тотышулар да ул тыелган, хәрам, гынахлы гамәл булып санала. Инде өйләнешү, никах турында сөйли башлагач, шундый сорау туды. Ничә яшьтән хатын кызга кияүгә чыгарга ярый ислам дине буенча? Хатын кызга да, ир кешегә дә өйләнергә, кияүгә чыгарга ярый балигъ булганнан соң. Балигълык яше ислам динендә ул җинси илгерү белән аңлатыла. Шуңа күрә әгәр дә кеше җинси илгергән икән, бу инде хатын кызның күрем вакытлары килү санала. Ир кешенең инде ул әйткәнебезчә димәк җинси дәрте уяна һәм шул очракта аларга инде өйләнергә, кияүгә чыгарга рөхсәт ителә. Ләкин бу ул яшьтән кияүгә чыгыгыз дигән сүз юк. Чөнки кайбер кеше әйтә, менә 13-14 яшьтән кыз баланы ничек кияүгә бирәсең инде ди. Әлбәттә рөхсәт ителә дигән сүз ул инде шулай булырга тиеш дигән сүз түгел. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хатынына Гайша анабызга 9 яшь була кияүгә чыкканда. Күп кеше әйтә, ул бит әле бала ди. Эш монда яшь белән бәйле түгел, эш монда бәйле шушы илгерү белән. Гайша анабыз ул үз яшьтәшләренә караганда хәтта тизрәк тә илгерә торган булган. Менә шуңа күрә бу яшьтән инде классик рәвештә карасак, өйләнешергә, кияүгә чыгарга ярый. Әмма безнең бар тагын дәүләт кануннары да. Шуңа күрә без аларны да исәпкә алмыйча булдыра алмыйбыз. Шуңа күрә әгәр дә дәүләттә ниндидер тыю булса, мәсәлән, җинаять каралган булса, җинаять эше каралса, иртә өйләнү, кияүгә чыгу белән мәйле рәвештә, бу очракта без аларны да инде исәпкә алабыз. Һәм кияүгә чыгу, өйләнү дигән сүз астында без тотырга тиеш бары тик капма-каршы җинесләрне генә. Моны да әйтеп китәргә кирәк, хәзерге заманда бу да бик актуаль. Ягъни ир кеше хатын кыз белән, хатын кыз ир кеше белән генә өйләнешә, никах укыта ала. Инде сез әйтеп киттегез, бүгенге
замана җинси мөнәсәбәтләре ислам кануннары буенча җинси мөнәсәбәттән аерылмый, ләкин тәртибе бар дип ислам динендәме? Нинди тәртипләр менә ир-ат белән хатын-кыз никах укыган пар дип әйтелгәндәме, гаилә җинси мөнәсәбәт кылыр алдыннан нәрсәләр эшләргә тиеш? Аның тәртибе ничегрәк? Монда мөгаен тыюларына дип әйтергә кирәктер. Җинси мөнәсәбәтнең тыелган бер ысулы бар. Ул да булса арткы якка якынлык кылу. Анал дибез инде без русча әйтеп әйткәндә, аңлашылсын өчен инде менә ул мөнәсәбәт тыелган. Хадисләр тарафыннан да, шулай ук Коръәни Кәрим аят аркылы да анда инде бу тыелган булып санала. Шуңа күрә шушы мөнәсәбәт ул хәрам, гынахлы, калганнары бөтенесе рөхсәт ителә. Менә монда әллә ни теге аермасы юк. Ләкин безнең җинси мөнәсәбәттә ислам динендә бу үзенә күрәле бер саваплы эш булып та санала. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, хатыннарыгыз белән йокласагыз, сезгә савап була ди. Сахабалар гаҗәпләнәләр, ничек инде савап булсын, без бит ләззәт алабыз ди, рәхәт бит ул безнең үзебезгә дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр сез хатыннарыгыз белән йокламасагыз, сез зина кылыр идегез ди. Ягъни бу эш сезне хәрәмнән, гынахтан саклый, димәк саваплы ди. Шуңа күрә дә бу эшкә килгәндә без инде билгеле бер дугалар кулланабыз. Мәсәлән, беренче зифаф кичендә яки хатының белән йоклар алдыннан билгеле бер кулланыла торган дугалар бар. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, хатыныгыз өстенә үгез кебек алмагыз ди. Ягъни монда да үзенә күрә бер уен дип әйтик инде, ниндидер ярату билгесе, ниндидер эмоциональ күренеш, хисси күренешләрдә монда булырга тиеш. Шуңа күрә бу теге физик ниндидер бер акт кына түгел, шуны аңлап китәргә кирәк. Һәм шушы шартларны инде исәпкә алганда, димәк, калган әйберләр инде безнең гадәти булып тора бу очракта. Ислам кануннары буенча, ислам дини кагыйдәләре буенча, хатын-кыз ире теләгән вакытта җинси якынлык кылырга әзер булырга тиеш. Әлбәттә, анда искәрмә бар, ул хатын-кызларның айга бер килә торган көннәре вакытында инде бу искәрмә булып тораймы? Ләкин төрле очраклар булырга мөмкин. Әгәр дә әлеге пар өйдә булмаса, мәсәлән, урамда булса һәм ир-атка шундый җинси якынлык кылу фикере килсә, бу очракта нишләргә? Хатын-кызларга баш тартырга ярыймы? Җинси якынлык инде ул чит кеше алдында кылынырга тиеш түгел. Әлбәттә, ул башка кешеләр күрми торган ябык бүлмәдә, шулай бит кеше килеп керми торган ябык бүлмәдә эшләнергә тиеш, әлбәттә. Бу инде тәртип, ул оят бер өлеше дип әйтик инде, ул безнең исәпкә алына. Ислам динендә кеше алдында үбешү дә каралмаган. Бу да кеше алдында үбешү дә тыелган. Шуңа күрә инде моның калганын җинси мөнәсәбәтне әлбәттә инде тыелган булып санала. Әмма сез әйткән хатын-кыз ир-ат сораса, һәр вакытта инде әзер булырга тиеш дигән сүз, бу кагыла хатын-кызның теге сәбәпсез баш тартмасын дигән. Шуңа кагыла инде шул темага. Чөнки кай вакытта хатын-кызлар, мәсәлән, ардым, әйтеләмим әле, башымны катырмай да, иртәгә тегеләй булай дип, менә шулай бер сәбәпсезгә ирләрне баш тартырга мөмкиннәр. Бу тыелган. Булай эшләргә ярамый динебез буенча. Ләкин әгәр дә хатын-кызның күрем вакыты булса, монда инде ислам дине тыя гомумән якын килергә дип әйтик, якынлык кылынмый. Әмма әйтик, ниндидер авыртуы бар хатын-кызның, температура белән ята, яки башка авыртуы бар, яки җинси мөнәсәбәт кылу хатын-кызга ниндидер авырту китерә. Мәсәлән, аларның үзләренең дә бит авырулары булырга мөмкин. Җинси мөнәсәбәт кылганда авыртачак, мәсәлән, кайбер урыннар дип әйтик инде. Бу очракта әлбәттә ир кеше инде басым ясарга тиеш түгел. Чөнки хатын-кызның баш тартырга монда сәбәбе бар. Сүз бара тик әгәр дә инде сәбәпсез булган очракта гына. Инде урынга килгәндә, әйткәнебезчә, әгәр дә инде кеше күзе күренми торган урын булса, әлбәттә монда рөхсәт ителә. Әмма урамда, каядыр табигатьтә кеше күзеннән әлбәттә 100% сакланып булмый. Шуңа күрә мондый очракта миңа калса, инде тәртипле мөселман кешеләре монда инде шушы тәртипне саклаячак. Инде тормышта чыннан да төрле хәлләр була. Без әйтеп киттек әле генә, ир-ат җинси мөнәсәбәтне теләсә дидек. Бит шундый гаиләләр бар, кызганычка каршы, ир-атка ничектер барыбер кебек үзенең хатынына, ул аны күрми дә, хатын-кыз чыннан да үзенең яратылуын сизәсе килә. Менә бундай очракта нишләргә? Ул ир-атыннан чавып бирергә тиешме, йөгереп йөрергә тиешме? Гөнаһысы кемгә була? Монда шәригать ягыннан карасак, әгәр дә закон ягыннан дип әйтик инде. Әгәр дә хатын-кыз
сәбәпсезгә баш тарта икән якынлыктан иренә, бу очракта аңа гөнаһ була. Ләкин ир кеше баш тартса, хатыны белән якларга теләмәсә, аңа гөнаһ булмый. Менә шундый закон бар шариғат ягыннан. Мин моны әйтмим, кара әле ирләргә ничек рәхәт икән дип инде, шулай бит. Юк, закон ягыннан ул шулай. Аның хикмәте бик тирән. Гадәттә, чыннан да ир кеше, нормаль, сәламәт ир кеше, ул һәр вакыт якынлык кылырга тели. Моны инде бөтен ир кеше аңлый бу әйберне дип әйтик. Әйтик, мәсәлән, ир кеше теләсә теләмәсә дә, билгеле бер вакыттан соң аның инде шул теләге уяна, әгәр ул сәламәт булса дип әйтик. Ир кешеләргә шуңа күрә хәтта каралган төнлә шушы артык дәрттән бушану дип әйтик инде, полюция дип атыйбыз без аны. Әгәр дә булмаса җинси мөнәсәбәт, улар шулай бушаналар. Чөнки кирәк ул ир кешегә, аның табигате шундый, сыйыклык бүленеп чыга һәм башкасы инде. Димәк, нормаль ир кеше һәр вакытта хатыны белән якларга тели. Әгәр дә теләми икән, хәзер уйлыйк, нишләп теләми ул дип. Сәбәп монда булырга мөмкин 3 сәбәпкә бүлик инде. Беренчесе, бу ир кеше, әйтик, авырый. Авыру сәбәпле дип әйтик инде. Ләкин шушы авыру сәбәпкә кагылырга мөмкин, кертергә мөмкин сихерне дә. Мәсәлән, кемдер быздырган, һәм ул үз хатыны белән якларга теләми. Икенче сәбәп, бу ир кешенең канәгатьлек ала торган, якынлык кыла торган башка урыны бар. Чөнки, димәк, каядыр читтә дип әйтик инде. Һәм өченче сәбәп, моңа хатын гаепле. Менә шуңа күрә буларны карарга кирәк. Әгәр дә ирең дә авыру түгел, сихер түгел икән, читтә йөрми икән, димәк, хатын кыз уйларга тиеш. Миндә сәбәп юкмы икән? Нинди сәбәп? Димәк, хатын кыз нинди сәбәпледер матурлыгын югалткан, фигурасы бозылып киткән, шулай бит, дырфаланган, иренең мәхәббәтен югалткан, мәсәлән, теләсәң нәрсә әйтеп, үзен теләсәң ничек тотып, теге арада бит төрлечә була, кычкырышлар була, талашлар була, һәм ир кеше инде үз хатыныннан суынган, бизгән дип әйтик. Менә шундый сәбәпләр булырга мөмкин. Шуңа күрә дә хатын кызга киңәш итәм беренче булып үзеннән башларга. Ягъни миндә сәбәп юк микән? Мин гаепле түгел микән бу очракта дип. Әгәр дә инде шушы үзеннән башласа, уйлап, ирне гаепләүдән түгел инде, бу очракта проблема булмаячак. Нормаль, сәламәт ир кеше ул инде хатынына теге җинси мөнәсәбәттән баш тартмаячак. Исламда ир-атларга берничә хатын кызга өйләнергә рөхсәт ителәме? Әгәр дә хатын кызына түгел, хатыны икенче хатын кызны җинси мөнәсәбәткә якынлык китерергә каршы булмаса, мондый очракта менә берничә кеше тарафыннан кылынган җинси якынлык рөхсәт ителәме? Бергә дип әйтәсез инде. Чыннан да ислам динендә 4 хатынга кадәр аларга рөхсәт. Бу әлеге дә баягы без аңлаткан ир кешенең җинси мөнәсәбәте дәрте белән аңлатыла. Әйтәм бит, нормаль ир кешегә бер хатын әле ул җитми дә. Менә шуңа күрә 4 хатын рөхсәт ителә. Ләкин ул тиеш дигән сүз түгел. Рөхсәт дигән сүз тагын дөрес аңларга кирәк. Шариғат ягыннан хатын кызның ризалыгы кирәкми, икенче, өченче, 4нче хатын алырга. Монда инде әдәп йөзеннән хатын кызга хәбәр итү тиешле. Ягъни мин өйләнәм дип. Әгәр дә хатын кыз иманлы, диндә икән, динне белә икән, ул инде каршы килми. Ләкин бу очракта да мин киңәш итәм хатын кызларга, ирегезне гаепләгәнче икенче хатын эзли дип. Әлеге дә баягы үзегездән сорагыз. Нишләп ул читтән кемнедер эзлисең? Бәлки синдә ул тапмагандыр теләгән әйберен, шулай бит. Менә шуңа күрә үзеңнән башларга киңәш итәргә кирәк. Инде хәзер хатын рөхсәт биргән икән, икенче хатын алганнар. Ләкин икенче хатын башка йортта яшәргә тиеш. Әгәр дә инде ул бер үк йортта яши икән, башка бүлмәдә, шулай бит, ераграк бүлмәдә дип әйтик инде яшәү хәерле. Бер йортта яшәсәләр, анда һичшиксез проблема булачак. Бу инде нормаль гаилә тормышына түгел бу. Алар тавыш чыгып торачак. Шуңа күрә айрым йортта ди. Ләкин ике хатын бер юлы бер ире белән йоклый алмыйлар. Бу тыелган шариғат ягыннан. Бу бузаклык, фәхишлек билгесе булып санала. Монда инде хатын кызлар әйтик бер-берсенең гаврәтләрен күрәләр. Гаврәт күрү, алар бер-берсенең гаврәтен күрә алмый, ярамый алай. Һәм хәтта әгәр хатының синең икенче хатының күрше бүлмәдә булып, әгәр син бер бүлмәдә якынлык кыласың икән, һәм теге хатының ишетерлек булса бу якынлыкны, алай да ярамый. Чөнки аның бар хисләре, шулай бит инде, аның бар үзенең ихтирамы.
Шуңа күрә бу рөхсәт ителмәгән. Ләкин ике хатын белән бер ятакта, бер караватта йокларга ярый, якынлык кылмыйча. Мәсәлән, нинди сәбәпләр аркасында инде, белмим, бәлки куркалардыр шулай бит үзләре генә йокларга, бәлки салкындыр шулай бит. Шуңа күрә ятып йокларга була, әмма якынлык кылынмый. Булай гына йокларга мөмкин. Аннан соң бүгенге көндә инде бик зур популярлык казанган дип әйтергәме. Интим кибетләре, аннан итибарлар гына юк. Менә анда булган әйберләрне кулланырга ярыймы? Ир белән хатынга. Анда нинди әйберләр бар икәнен мин хәзер тәгаен генә белмим, әйтә алмыйм, дөресен генә әйткәндә. Шуңа күрә теге санап китеп, менә монысы ярый, монысы ярамый дип мин әйтә алмыйм. Ләкин рөхсәт ителми нәрсәләр? Мәсәлән, ир кеше ясалма хатын ала ди. Хатын-кыз. Аның хатын-кызының бар инде гәүдәләнгән, әйтик, шундый бер сыйфаты бар инде, бары тик җинес әгъзасы гына инде дип әйтик. Ул әйберләр тыелган. Ир кешенең булырга тиеш тере исән хатыны дип әйтик. Хатын-кызга инде әлбәттә шулай ук ир кешенең мәсәлән анда җинес әгъзасын анда ясалма дип әйтик, башка шундай әйберләрне алырга ярамый. Бу шулай ук тыелган гынах булып санала. Калган әйберләргә килгәндә, монда инде үзләре карыйлар, теге үзләренең теләкләре белән дип әйтик. Әлеге дә баягы арткы якка анда шулай ук инде кагылырга ярамый. Шулай ук монда әйтеп тә китәсем килә, менә ир кешегә һәм хатын-кызга да шулай ук инде бары тик кеше белән генә якынлык кылу каралган. Әгәр дә мәсәлән ир кеше хайван белән якынлык кылса, яки ниндидер анда башка әйберләр белән ясалма дип әйтик инде, бу бузыклык, фәхешлек гынах булып санала. Ул инде зина булып саналмый. Зина кылу түгел, ләкин бу бузыклык билгесе һәм шуңа күрә моның җәзасы тагын да катырак булырга мөмкин. Кемдер гаҗәпләнә, мәсәлән, ничек инде хайваннар белән якынлык кылып була дип. Кайбер халыкларда ул таралган хәтта бер традиция, бер гадәт икән ул шундый ирләрнең шулай булулары дип әйтик. Кысанча каршы менә безнең Татарстан җирлегендә дә минем ишеткәнем булды шундый чиракларны дип әйтик инде. Шуңа күрә ул фәхешлек телгә алынып әйтелмәсә дә, каядыр язылмаса да шулай бит, халык арасында ул булырга мөмкин. Шуңа күрә алдан кисәтеп ислам дине моны әйтә, мондый ысуллар, мондый якынлыклар, алар катгый рәвештә тыелган булып саналалар. Шул исәптән гафу итегез инде әйткән өчен мәсәлән, мәйетләр белән якынлык кылу дигән нәрсә. Бу некрофилия дип атала. Ул популяр булган, билгеле бер вакытта, әле дә мәсәлән бер газетта укыганым булды, шулай бер үлгәчтен бер кызны казып алганда, мин аны гомерем буе яраткан идем дип, өенә алып кайтып, шуның белән хәтта яшәгән инде шундый бер кеше. Булар катгый рәвештә шулай ук тыелган мондай әйберләр. Кешенең бит башында нинди генә бузыклык юк. Әгәр дә дин менә шушыны чикләмәсә, бу әйберләрне, кеше үз-үзен чикли алмый. Ул әллә нәрсәләргә бирелеп китә. Менә бүгенге көндә дә ирләрнең ирләр белән, хатын-кызның хатын-кыз белән торулары, әйтәм бит, төрле тишекләргә төрле әйберләр тыгулары, бу кешенең фантазиясе шуның кадәр хәзер бирелеп китте, ул тыю юк. Монда кешене әдәп кенә, гырыф-гадәт кенә тыймый, Алладан курку булмаса. Шуңа күрә бу өлкәдә дә Алладан курку кирәк. Әгәр дә хатын-кыз чыннан да авыртып тора икән, ул вакытта әлбәттә инде ире белән хәрәҗифте белән якынлык кыла алмый, әйтеп киттегеме. Менә шушы вакытта ир-атка үз-үзен канәгатьләндерергә ярыймы? Үз-үзеңне канәгатьләндерү бу шулай ук ислам динендә каралган әйбер бу. Мөселман кешесенә, ир кешегә бу әйбер тыела. Үз-үзеңне канәгатьләндерү. Ни өчен дигәндә, беренчедән бу сәламәтлеккә зыянлы. Безнең җинес әгъзасы аңа киләнмәгән. Икенчедән, бу ир кешене илтә эгоизмга. Чөнки ул үзен генә кайгырта, үзен генә уйлый башлый, үзенең рәхәтлеген генә уйлый. Һәм әлбәттә инде булай эшләү ул түбәнчелек. Бу үзенең ирлегеңне түбәнсетү дигән сүз. Шуңа күрә ул тыелган булып тора ислам дине тарафыннан хәрам. Әгәр дә ир кешегә инде әйтик теләге бар икән, хатыны авырый икән, бу очракта инде икенче хатын алырга рөхсәт ителә, ләкин мөмкинчелеге булмаса, ураза тотарга киңәш итә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул әйтә, яшь егетләргә шулай ук якынлык кыла алмаган егетләргә, илән алмаган егетләргә, әгәр дә сез илән алмасагыз ди, ураза тотыгыз, бу сезнең дәртегезне киметер ди.
Менә шуңа күрә инде гыйбадәт юллары белән монда җиңеллек эзләргә кирәк. Һәм әйткәнебезчә, Аллаһ Тәгалә бит әле аны җиңеләйтә. Менә төнлә без әйткән ысул белән шулай бит инде полюция, шулай ук хәлне җиңеләйтергә мөмкин. Ләкин инде башка шундый гынаһлы ысулларга кермәү ул хәерлерәк бу очракта, аның ахыры яхшы бетмәячәк. Әгәр кешенең хатыны булмаса, бу шулай ук тыелган индеме? Хатыны булмаса да шулай ук тыелган булып санала. Монда инде кайбер галимнәр генә рөхсәт итәләр моны. Кайбер галимнәр, ләкин мин аларны хупламыйм. Алар әйтә, зина кылудан кеше курыкса бик катыды инде. Шундый очрак бар икән, реаль очрак дип әйтик. Менә бер хатын кыз килеп керде, чишенде дә зина кылабыз дип әйтте. Син бит инде үзеңне тыеп торырга авыр. Менә бу очракта рөхсәт итә дигән кайбер галимнәр бар. Бу инде бик сирәк, бик шикле очраклардыр дип уйлыйм мин. Белмим, теге, бәлки кемнекедер шулай буладыр да. Әмма инде әйтәм бит, Аллаһ Тәгаләгә сыгыну юлы белән, гыйбадәт юлы белән монда саклану хәерлерәк. Шунысын да әйтергә кирәк, дөрес, ир кеше өчен менә ул якынлык кылудан тыелып тору, туктап тору, аның сәламәтлегенә зыянлы кызганыча каршы. Шуңа күрә вакыт җитү белән әлбәттә өйләнү юлларын эзләргә кирәк. Гадәттә өйләнүгә яки кияүгә чыгуга киртә булып тора безнең таләпләр генә. Хатын-кыз, ирләр, алар гел бар, алар күп. Ләкин безнең таләпләр югары булу сәбәпле без инде өйләнә алмыйча яки кияүгә чыга алмыйча йөрибез. Шуңа күрә таләпләреңне әзрәк төшерсәң, реаль уйласаң, монда өйләнергә, кияүгә чыгарга була. Аннан соң юлларда да кайбер вакытта күренә, махсус сайтларда бар инде. Җиңел акыллы хатын-кызлар бар бит инде, үзләрен акчага сата торган. Менә алар белән якынлык кылырга ярыймы? Әгәр дә синең хатының булмаса, һәм моның гөнаһысы кемгә була? Никахсыз мөнәсәбәт ул акчага кылсаң да, син аны җинси мөнәсәбәтне бушка кылсаң да, алар инде икесе дә гөнаһлы булып санала. Шуңа күрә булар зина булып санала. Монда тегесенә дә гөнаһ була, акчага сатылган хатын-кызга да, һәм сатып алган ир кешегә дә инде гөнаһ була, зина гөнаһы була дип әйтик. Һәм җәзасы шундый ук. Бүген дөньяда алмаса, ул аны ахирет тормышында алачак. Ләкин шундый кызык бер нәрсә бар. Бушка йоклап йөргән кызлар бар. Һәм акчага сатылган кызлар бар. Буларның арасында ислам дине аерма күрми. Нишләп? Чөнки бушка бирә торган, мәсәлән, инде бушка йоклап йөри торган кыз янына барсаң, син бушка алырга мөмкин аны. Ләкин теге сатыла торган хатын-кыз янына барсаң, акчага гына аласың, бушка бирми ул. Димәк, акчага сатылган кыз үзенә күрә яхшырак та булып чыга әле ул. Чөнки акчаң булмаса зина кылмыйсың. Тегендә акчаң булса булмаса да зина кыласың син. Менә шуңа күрә кызлар уйлансыннар иде әзрәк. Аларга бит берсенә дә ошамый фәхишә дисең. Без фәхишә түгел диләр, без яратабыз диләр. Шуңа күрә яклап йөрибез без диләр. Менә шуңа күрә дә йоклап йөрсәң никахсыз, яратсаң, яратмасаң, акчага бушка булса да, аның бер тигез хөкеме. Менә шуңа күрә үзеңне юатырга ярамый бу очракта. Порнографик фильмнар бар име? Интернетталар туган, яшьләр дә карый, өлкәннәр дә кайбер вакытта карый. Аларны карау рөхсәт ителгән бу өйләнмәгән һәм өйләнгән ятлар өчен. Мөселман кешесе өчен өйләнгән булса да, өйләнмәгән булса да, чит ят хатын-кызның, ир кешенең гәүрәтенә, ягъни уятсыз җирләренә карау катгый рәвештә тыелган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям моны тыя. Әйтә, бу шайтанның угы ди. Шуңа карау, чөнки ул сине зинага этәрә. Шулай ук гәүрәткә карау акылны зәгыйфләндерә, хәтерне зәгыйфләндерә. Шулай ук синдә хәтта булмаганда да җинси дәртне уята. Шуның өчен дә ул бик зыянлы булып санала, мондый әйберләрне карау. Һәм һичшиксез йөрәкне, бәгырне катылата. Ягъни синең йөрәгеңгә, күңелеңгә гөнаһ керә. Син инде үзең ички яктан фәхишлеккә, бузыклыкка тартыла башлыйсың һәм шул якка үзгәрә башлыйсың. Шуңа күрә мондый фильмнарны карау катгый рәвештә тыелган. Исән кешенең яулыксыз хатын-кызга карау да безгә гөнаһ әле ул. Монда инде бөтенләй анадан тума чишенгән кешеләргә телевизордан карау әлбәттә шулай ук гөнаһлы булып санала. Әгәр дә менә шушы фильмнарны кеше башка хатын-кызларга күз салмас өчен, күз зинасы кылмас өчен эшләсә, бу шулай ук тыелганмы? Тыелган әлбәттә, бу мәгънәсез әйбер бу. Бу мәгънәсез әйбер, чөнки анда карап, ул башка хатын-кызларга карамыйм дигән сүз юк. Монда беләсез, моның зыяны бар тагын шул яктан да. Фильмнарда күп шәрә хатыннарны карасаң, үз хатыныңа карыйсың килми аннан соң. Чөнки анда гел матур кызларны гына шәрәләр. Ләкин синең хатының иң матуры дигән сүз түгел бит әле ул. Шуңа күрә дә син үз хатыныңа чагыштырып карагачтын, кара әле дисең, минеке ямьсез икән дисең. Шуңа күрә үз хатыныңнан бизү
ягъни хатыныңа күз төшмәү, якынлык кылырга теләмәүгә сәбәп менә шушы фильмнар, кинолар да. Ир кеше башка хатыннарны күреп, күзе белән ләззәтләнеп, инде шулай ук хатынына аннан соң карыйсы килми. Мондый киноларга карауның тагын бер зыяны да бар. Ул рухи канәгатьләнү дип әйтик. Кай вакытта шушындый киноларны караган ир кешеләр, алар инде реаль җинси мөнәсәбәткә суыналар. Алар инде күңелләре бизә дип әйтик. Чөнки алар эмоциональ яктан монда канәгатьләнеп беткән булалар. Менә шуңа күрә дә гаврәтләрен ачып биргән хатын-кызлар җәмгыятькә бик зыянлы дип карала, чөнки алар инде ирләрнең эмоциональ яктан дәртләрен алалар һәм ирләрнең үз хатыннарына, якыннарына карата инде хисе калмый. Шуңа күрә тыелган әлбәттә нинди хәлдә булса да. Балалы гаиләләргә менә нишләргә? Чөнки күп кенә кешеләр безнең Казанда да, гомумән илдә, бөтен җирдә шулайдыр инде ул күбесенчә бер бүлмәле фатирларда яшиләр. Баланың аерым бүлмәсе юк, булса да ул инде кичкенә генә бер бүлмәчек дип әйтегеме? Менә бу вакытта нишләргә? Монда инде аерым бер киңәш юк. Һәрбер гаилә үзенең җаен белеп табып эшлиләр бу очракта дип әйтик инде. Кай вакытта инде белмим, бала булмаганда, йоклаганда манда кеше күрмәгәндә, ягъни үз квартирасында урын табалар инде алар гаиләләр, ләкин иң мөһим әйтәм бит, кеше күрмәслек булсын. Монда инде үз җайларын карыйлар. Бәлки кемгәдер балаларын кертеп торалар, бәлки урамга чыгарып торалар, бераз үскәнрәк бала булса инде. Ләкин бу артык зур проблема дип мин әйтмәс идем. Авыл җирләрендә элек менә мунчада булган инде андый нәрсәләр. Ләкин мунча әлбәттә бик туры килә торган урын түгел моның өчен. Ләкин аның башка урыны булмаган. Өйдә әти-әни, анда кияү киленнәр, 8 бала, анда бөтенесе шунда, сыер кәҗәсе дә шунда кергәндер әле аның. Әлбәттә авыл җирләрендә шундый чираклар булгандыр дип уйлыйм. Әгәр дә бала күрсә, аңлатырга кирәкме? Ачып салырга кирәкме? Әгәр дә инде ул өлкәнрәк бала булса, сүздә юк монда аңлатып торасы да юк, ләкин менә кичкенә бала булса нишләтергә кирәк? Кичкенә бала булса, бер гомумән аңлатасы юк. Киресенчә, 5-6 яшькә кадәр, чөнки алар күргән әйберне онытучан. Ә менә инде 6-7 яшьтән соң алар аңлыйлар бөтенесен дә. Бу очракта инде аңлатырга яки сөйләшергә туры килә. Кайбер вакытта бәлки игътибар да итмәскәдер, чөнки бала аны күрде, күрде, онытты. Әти-әни дә бер нәрсә булмаган кебек шулай итеп оныталар. Чөнки бөтен әйберне дә теге ачып сөйләшү дигән нәрсә ул гел файдага түгел. Бигрәк тә ата белән бала арасында андай әйберләрне ачып сөйләшә башласаң, икесе дә уялалар. Ул тагын да ситуацияны авырайтырга гына мөмкин. Шуңа күрә бу очракта инде ситуациягә карап, бәлки күз йомып, икесе дә ике якка китеп бару хәерлерәк тә булыр. Менә әни кешегә, баласына, әгәр дә кыз туса аңлатырга кирәкме? Менә син мөселман кызы, ирең мөселман булырга тиеш. Син менә ирең теләгән вакытта аңа менә җинси якынлык кылырга, кылдырырга тиеш дип аңлатырга кирәкме шундый? Һич шиксез, аны әни шөгыльләнергә тиеш тә инде андый эш белән. Егет кешегә әти кеше аңлатырга тиеш. Әгәр дә инде уялалар икән, бу очракта аңлатырга мөмкин башка берәр туганнары, якын кешеләре. Монда да шулай ук бундай алымны эшләргә мөмкин, яки берәр укытучы дип әйтик инде аңлатырга мөмкин бу әйберләрне. Әгәр уялса әти-әни инде. Әмма алар аңлатырга тиеш. Алай гына түгел, әле иленгәннән соң да алар әле кызыксынырга тиеш. Шәригатьтә ул да каралган. Мәсәлән, улыңнан сорыйсың, улым, синең анда ничек мөнәсәбәтләр хатының белән? Йоклыйсызмы дип инде. Андый сорау да оят әйбер түгел. Чөнки кай вакытта аларның мөнәсәбәтләрендә проблема бар. Алар аны бер-берсенә әйтмиләр. Һәм ул проблема тирәнәя. Мәсәлән, мин яңа килеп сөйли кайбер егетләр, хатыным минем белән йокламый ди. Мен әйтәм, син әти-әнисенә әйт, ул хатынның аңлатсыннар йокларга кирәк икәнен. Ул хатын-кыз әле беренче тапкыр кияүгә чыккан, ул белми, аңламый. Ир кешегә теге баш тартсаң нәрсә булганын, ир кеше бисә, суынса нәрсә булганын, ул бит гаилә тормышына тәэсир итә. Шуңа күрә инде әти-әни кызыксынып торырга тиеш, хәтта үзләре өйләнгәннән соң да бу шулай ук шәригатьтә каралган әйбер. Шулай ук исламда якын туганнар, әти-әни, балалар, апалар, сеңелләр белән якынлык кылырга ярамый. Кемдер инде әйтә, ул бит якын туганнар турында гына сүз бара ди. Мәсәлән, анда 2 буын синең апаң бар икән, двоюродный, троюродный апалар, абыйларың бар икән, алар белән якынлык кылу рөхсәт ителгән диючеләр дә бар. Бу дөресме? Монда якынлык кылу турында сүз бармы? Никах турында сүз бара. Без инде якынлыкны никахсыз күз алдына китерә алмыйбыз. Никах укырга ярамыйчыннан да билгеле бер даирә кешеләр белән, туганнар белән дип әйтик. Ләкин менә 2 туган, двоюродный дигән кешеләр, троюродныйлар, алар моңа кермиләр.
Шуңа күрә алар янында кызлар яулык бәйләп йөрергә тиеш, һәм инде белеп торырга тиеш, алар өйләнергә, кияүгә чыгарга мөмкин икәнен аларга. Бу шәригать ягыннан каралган. Без моны тыя алмыйбыз. Гәрчә бүген двоюродныйлар, ике туганнар, алар инде туган кебек хис итәләр, бер туган кебек бер хис итәләр, әмма ул алай түгел, дөрес түгел. Шәригать ягыннан алар арасында никах рөхсәт ителгән. Шуңа күрә алар инде дистанция сакларга тиеш бу очракта. Икәүдән икәү генә калмаска, мәсәлән, анда бергә якламаска, буларны шулай ук карарга кирәк, чөнки күп очракта алар арасында бу гынахлар килеп чыгарга мөмкин. Ләкин алар үзара никах укытып, аннан соң инде җинси якынлык. Никах укытып, гаилә корып, бала табып яшәргә мөмкиннәр, монда тыю юк. Аннан соң ялгыз кешеләргә киләләнеп кайтсак, без инде күбесенчә сөйләбез гаиләләр турында, ләкин ялгызлар да бар име? Бар шундый кызлар, җилбәзәк дип әйтергә инде аларны, бай ир-ат табып, аның бүләкләренә, ул биргән акчаларга яшәүче, һәм әлбәттә монда сүз бара, ул бит аңа бушка гына бирми. Монда услуга дип әйтик инде, җинси якынлык кылу турында сүз бара. Менә мондый очракта нишләргә кирәк? Хатын-кызга бу бит дөрес әйбер түгел. Кайсы хатын-кызга нишләргә кирәк? Шулай дип йөргән кызга, моны дингә китереп, куркытып. Болай итеп йөргән кыз әйткәнебезчә, ул инде әлеге дә баягы фәхишә ролендә инде ул. Уларны турыдан-туры акчаны теге сорамаса да, ул шул йоклап йөри дип әйтик. Әгәр дә инде аның ниндидер бай ир кешегә күзе төшкән икән, шулай бит, ир кешенең аңа күзе төшкән икән, монда ул кызга син болай эшләмә, болай эшлә дип инде әлбәттә әйтергә тиеш әти-әнисе. Әти-әнисе кызыксынып торырга тиеш кыз баланың тормышы белән. Гомумән безнең динебездә кыз баланың каядыр үзе генә йөрүе, үзе генә торуы каралмаган. Яки анда үзе генә каядыр кич белән чыгып китүе, каядыр кунып калуы һич тә каралмаган. Әгәр шушы тәртипне сакласак, без кыз баланы мондый гынахтан саклаячакбыз. Ләкин шул ук вакытта, әгәр дә андый очрак бар икән, без аларга никах укырга тәкъдим итә алабыз. Әгәр дә ул ир кеше аның белән никах укый икән, монда инде гынах бетә, һәм ул бүләкләрне үз хатынына биргән булып санала. Менә андый чыгу юлы да бар. Аннан соң Казанда хатын-кызлар өчен шундый интим гимнастика, махсус җинси осталык курслары бар. Мөселман хатын-кызын аларга йөрергә ярамыйдыр инде. Әгәр дә анда дәресне бирә икән хатын-кызлар, һәм шулай ук анда хатын-кызлар гына йөри икән, бу очракта рөхсәт ителә. Чөнки әйткәнебезчә, монда бернинди теге аерма юк җинси мөнәсәбәттә. Тыелган әйберләр булмаса, шулай бит инде калган очракта ниндидер уенда, ниндидер ләззәттә, анда инде артык аермалар юк. Шуңа күрә рөхсәт. Һәм без бүген беренче тапкыр ул темага кире алдык. Бу ир-атлар белән йөрүе, хатын-кызларның хатын-кызлар белән йөрүе. Бу инде 21 гасырның шундый бер авыруы дип әйтүчеләр дә бар. Бу психологик авыру диючеләр дә бар. Менә әгәр дә чыннан да кеше егетне күз алдына тыйган индеме, егет үзен башка хатын-кызлар янында күз алдына китерми икән, аңа егетләр генә ошый икән. Аңа тормышта нишләргә? Ул бер үзе генә яшәргә тиешме? Беренчедән, бу психологик авыру түгел, бу фәхиш тәрбиянең нәтиҗәсе. Монда дөрес тәрбия булмау сәбәпле, дөрес мөнәсәбәт булмау сәбәпле алынган шулай килеп чыккан әйбер ул. Чөнки әгәр дә ул авыру булса табигатьтән, Аллаһы Тәгалә мондый эш өчен үлем җәзасы бирмәс иде. Лут кавымы булды бит инде безнең тарих буенча, алар беренче шушы гомосексуалистлар булалар, Аллаһ Тәгалә аларны юкка чыгара, үтерә, җир белән тигезли. Әгәр дә ул авыру булса, аларын дәваларлар иде, үтермәсләр иде. Шуңа күрә бу психологик авыру түгел, бу генетик авыру түгел, бу бары тик бызык тәрбиянең нәтиҗәсе. Ләкин шушы тәрбия нәтиҗәсендә ир кешегә тартыла икән, ләкин ул кеше мөселман ди мәсәлән. Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан курка ди. Ул аңлый, андый мөнәсәбәт ярамый аңа. Ләкин ул хатын-кыз белән дә тора алмый. Мондый кеше инде ялгыз булырга мәҗбүр. Ислам дине мондый кешегә әйтә, ул ялгыз булырга мәҗбүр, үзенең хисләрен тыеп, сабыр итеп, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып яши. Шундый ук хөкем бар гермафродитлар өчен. Менә андый кешеләр бар. Безнең табигатьтә ислам дине аларны шулай ук карый андый кешеләрне. Димәк, алар инде ике җенесе дә ачык билгеле булса, хатын-кызны ир кешеме икәнен билгеле түгел икән, мәсәлән, алар кызганычка каршы менә шушы ялгыз тормышка дучар ителәләр. Бу начар әйбер дигән сүз түгел. Аллаһның ризалыгын алсалар, иншаллаһ, алар җәннәттә булалар. Ләкин бу дөньяда аның каравы бузаклык таралмый. Аннан соң бер интервьюда Салих мәчете имам хатибы Тимиргали хәзрәт Юлдашев бер кызык фикер әйткән иде. Аятул Курси
башка сүрәләр эленеп торган бүлмәдә җинси якынлык кылырга ярамый дигән. Ул инде әйтте, әгәр дә сезнең анда аятул курси эленеп тора икән, аны алып куярга, я бер дә булмаса каплап куярга кирәк дигән иде. Күп кешеләр моның белән килешмәде. Бер бүлмәле фатирда яшәүчеләр, коммуналка дип әйтәбез инде, кечкенә генә общежитие кебек бүлмәдә яшәүчеләр бар дип. Менә бу сез ничек карыйсыз? Мин дә шул ук фикердә торам. Бу гаурәтләрне ачып салу дини теге Коръән әйберләре, аятләре язылган шамаилләр янында әдәпсезлек, әлбәттә. Шуңа күрә аларны яки кире ягы белән каплап куярга мөмкин, яки үзең өстеңнән юрганны салмаска мөмкин. Ягъни юрган астында капланып, мәсәлән, инде якынлык кылсаң, бу очракта рөхсәт ителә. Әгәр дә ачылып китә икән, бу очракта ул дини язмаларны каплап кую хәерлерәк булып санала. Чөнки әйткәнебезчә, монда ихтирам булырга тиеш, әлбәттә, дини аятләргә, дини шамаилләргә. Аларны каплап кую яки алып тору ул проблема түгел, миңа калса. Монда бары тик теге тырышлык кына кирәк, теләк кенә кирәк. Аннан соң инде шундый фикерләр бар. Иратка хатын кызның җинес әгъзасына кулы белән тияргә ярамый дигән. Бу дөресме? Кул белән кагылырга ярый. Хәтта тел белән дә кагылырга ярый. Ләкин анда керергә ярамый. Кул белән. Яки бармак белән анда керергә ярамый. Болай кагылырга ярый. Кагылу дигән нәрсә бар. Шулай ук инде тел белән кагылган очракта нәҗестән сакланырга кирәк. Әгәр аннан берәр нәҗес пычрак агып чыкса, монда инде туктарга кирәк. Ләкин үбүләр, нитүләр рөхсәт. Шул исәптән хатын кызның ир кешенең җинес әгъзасына карата да шулай ук. Кул белән кагылырга да мөмкин, ирен белән дә кагылырга мөмкин ир кешенекенә, ләкин әгәр дә аннан пычрак нәҗес бүленеп чыкса, сыяклык инде бу очракта аны аннан ерактырырга кирәк, ул инде пычрак булып санала. Инде әңгәмә ахырында яшьләргә, ата-аналарга нәрсә әйтә аласыз менә җинси тәрбия буенча? Иң беренчесе, әлбәттә, без әйттек, менә Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгаләдән курку нәтиҗәсендә нигезендә балаларны тәрбияләргә кирәк. Чөнки башка ысул белән балаларны тәрбияләп булмый. Әгәр сез өйрәтәсез икән балаларны, мәсәлән, бу ярый, бу ярамый дип. Алар 12-13 яшькә кадәр моның белән яши. Аннан соң сорау бирәләр: "Нишләп ярый? Нишләп ярамый? Әти-әни кем соң ул? Каян белә соң алар аны? Мин үзем дә хакылы кеше инде" дип бузылып китәргә мөмкиннәр. Менә шуңа күрә дә җинси тәрбияме ул, гомумән тәрбияме, бары тик менә шушы дини күзлек белән, дин белән, Алладан курку белән тәрбияләсәң, без балалардан аннан соң ниндидер матур нәтиҗә күрә алабыз.